Мәдәният безнең иң мөһим өлкәләренең берсе. Бер тантана, мәҗлес тә сездән башка узмый. Ялыгыз да, бәйрәмнәр дә эштә уза. Үз эшегез белән халкыбызны шатландырып торасыз, ял иттерәсез, тәрбия өләшәсез. Хезмәтегез өчен зур рәхмәт дип башлады сүзен район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин. Зур ихласлык белән чын күңелдән сезне шушы бәйрәмегез белән тәбрикләйбез. Саулык, сәламәтлек үзегезгә, гаиләләрегезгә теләйбез. Менә үтеп киткән ел, 20-нче ел безгә тагын бер мәртәбә күрсәтте. Мәдәниятсез, культурасыз, авылдагы клубларсыз, район мәдәнияте сарайысыз, менә монда үткәрелгән чараларсыз, күңелсез һәм шыксыз дөнья барган. Ширләдек бердән, икенчедән менә шулай кәеф тә юк, эшкә дә омтылу юк. Алга яңа өметләр белән дә карау юк, менә булар барсы да сез. Сезнең кулыгыздан килә, Аллага шөкер, безнең Илеш культурасы, Илешнең барлык хезмәткәрләре, мин уйлыйм, алар бер адым гына түгел, может быть, даже бер лестничный пролет өстенрәк күрше районнарга карай. И безнең белән бүген шутлашалар, безне бүген ихтирам итәләр, сезнең эшне бүгенге көнне күрәләр. Бүгенге көнне Мәдәният министрлыгы менә әле караган кинода да сезнең эшкә бик зур оценка куйды. Шуңа инде әйтәсе килә, алдагысында да менә шушындый зур өметләр белән яшәйбез. Нәтиҗәле эшләүче хезмәткәрләргә район хакимиятенең район мәдәният бүлегенең мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Район мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Әхмәдиев шулай ук мәдәният өлкәсенең район тормышында үз урыны, уңышлары барлыгын билгеләп узды һәм коллегаларының хезмәтләре өчен рәхмәтен җиткерде. Инде сәхнәдә бәйрәм концерты тәкъдим ителде. Хөрмәтле мәдәният хезмәткәрләре, сәнгать эшлеклеләре һәм тармак ветераннары. Бәйрәмегез белән тәбрик итеп, сезгә иҗади илһам, бетмәс-төкәнмәс көч, иҗатта яңа үрләргә ирешүегезне телибез.